Татарстан Республикасының кинематография буенча дәүләт комитеты һәм Казан кинохроника студиясе Татарстан киножурналының 28-нче чыгарылышын тәкъдим итә. Татарстан Республикасы президентын сайлау. Елның 25 мартында барлык сайлау участокларының да ишекләр ачылды. Татарстан халкы республика президентын сайлый. Аналитиклар фаразлаганча, сенсация булмады. Президент булып яңадан күпчелек тавыш белән Минтимер Шарипович Шаймиев сайланды. Артиллерия университетына 60 ел. Санкт-Петербург артиллерия университетының Казан филиалына 60 ел тулды. Стратегик авиация һәм ракета гаскәрләренә белгечләр әзерләүче бу мәшһүр уку йортының данлы тарихы бар. Аның беренче чыгарылыш шәкертләре Бөек Ватан сугышы фронтлары аша уздылар. Артиллеристлар ватан алдындагы изге бурычларын намус белән үтәделәр. Сугыш кырындагы фидакарьлекләре өчен Казан училищесын тәмамлаучылар арасыннан 5000 кеше орденнар һәм медальләр белән бүләкләнде. Бүгенгесе көндә артиллерия университеты Россия кораллы көчләре өчен квалификацияле белгечләр әзерли. Бәйрәм тантанасында Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары Илгиз Калимулович Хайруллин һәм Казан шәһәр администрациясе башлыгы Камил Шамилович Исхаков катнашты. Хәрби әзерлек өлкәсендә аеруча уңышларга ирешкән яшь офицерларга бүләкләр тапшырылды. Беренче КАМАЗ автомобиле җыелуга 25 ел. Яр Чаллы шәһәре белән Кама автогиганты бер-беренә аерылгысыз булып бәйләнгән. КАМАЗ шул исемне йөртүче авыр йөк автомобильләре гаиләсенә дә, шулай ук шәһәрнең үзенә дә гомер бирүче. 1976 елның 16 февралендә автозаводның төп җыю конвейерыннан беренче йөк машинасы чыкты. Һәм менә 25 елдан соң биредә күп меңләгән коллективның иң хөрмәтле вәкилләре, ветераннар, мөхтәбәр кунаклар, завод өчен генә түгел, бөтен Татарстан өчен тарихи булган шушы олы вакыйганы билгеләп үтәргә җыелдылар. Мөхтәрәм кунаклар арасында автогигант үсешенә күп көч куйган Татарстан президенты Минтимер Шарипович Шаймиев тә бар. КАМАЗ сафка басу белән Татарстан автомобиль төзелеше дигән яңа тармакка ия булып, үзенең экономик потенциалын икеләтә арттырды. Автозавод конвейерыннан беренче авыр йөк машинасы чыгуга 25 ел тулуга багышланган митингта завод һәм шәһәр төзелешендә эшләп югары хөкүмәт бүләкләренә ия булган барлык социалистик хезмәт геройлары да катнашты. Вот что для нас это наш город живет, и живет коллектив это, и что стране нужно, но сейчас это подаем. Базарлы матак, авыл яңалыклары.
Гап-гади авыл районы үзәгендә бер көн эчендә берничә яңа төзелеш объектының сафка басуы сирәк очрый торган хәл. Алексеевск районы Базарлы Матак авылы. Ватанны саклау илебез гражданнарының изге бурычы. Район хәрби комиссарияты хезмәткәрләре һәм районның оборона спорт җәмгыяте бүләккә яңа бина алдылар. Шул уңайдан уздырылган тантанада Алексеевск район администрациясе башлыгы Фердинанд Михайлович Дәүләтшин, Татарстан Республикасының хәрби комиссары Рим Шагалиевич Мустаев, Татарстанның оборона спорт техник җәмгыятының рәисе Юрий Петрович Королев чыгыш ясадылар. Базарлы Матак авылында 5000 кеше яши. Ниһаять, мунча чабынырга яратучылар да теләкләренә ирештеләр. Чисталык һәм шифалы пар яратучыларны өр-яңа мунча көтә. Ләкин мунча керү өчен аны эсситеп ягарга кирәк. Чәй куеп җибәрү дә комачауламас. Чабынып чыкканнан соң кайнар чәй ичү үзен итера. Һәм шуннан соң авыз тутырып, җиңел пар белән дисәң дә була. Базарлы Матакта хәтта тимер аякта шуу өчен боз мәйданы да бар. Тиздән биредә үз хоккей осталары да үсеп җитәчәк. Мәдәният өлкәсендә дә ирешелгән уңышлар байтак. Өр-яңа кинотеатр төзелеп файдалануга тапшырылды. Бу да тантаналы рәвештә билгеләп үтелде. Авыл артистлары беренче тамашачыларны үзләренең иҗатлары белән сөендерделәр. Казан фоторәсемнәре мәскәүлеләргә. 2000 елның сентябрендә Мәскәүнең Гоголь бульварындагы фотоүзәгендә уздырылган Татарстан сәнгати фотография фотокүргәзмәсе республикабызның мәдәни тормышында зур вакыйга булды. Мәскәүлеләр һәм башкала кунаклары игътибарына беренче тапкыр Татарстан фоторәсемнәренең эшләре тәкъдим ителде. Тәкъдим ителгән эшләр арасында замандашларыбыз иҗаты гына түгел, сәнгати фотография өлкәсенә башлап юл салучыларның, ягъни узган гасырда иҗат иткән фоторәсемнәрнең дә хезмәтләре урын алган. Тасма иҗади берләшмәсе фотографларының әсәрләре күргәзмәнең иң зур өлешен тәшкил итә. Бу алар өчен берләшмәнең 25 еллыгы уңаеннан үзенчәлекле бер иҗади имтихан булып тора. Тасмалыларның кайбер аерым эшләре хәтта абруйлы Америка, Англия фотоальбомнарына да кертелде. Фотокүргәзмәне оештыручылар бу күргәзмәнең мәскәүлеләрне һәм Россия башкаласына килгән кунакларны Татарстан фоторәсемнәренең иҗатлары белән һәр ел сайын таныштырып торуны традициягә кертер дигән өметтә калалар. Кинематографистлар конференциясе. Казанның кинохроника студиясендә Татарстан һәм Көнбатыш Себер студиясе кинематографистларының иҗади конференциясе булып узды. Конференциягә танылган Мәскәү кинодокументалистлары сценарист Ирина Симашко, режиссер Андрей Осипов, Владимир Коновалов һәм кинотәнкыйтьче Игорь Перунов чакырылган иде. Тәҗрибә уртаклашу тәртибендә студияләр үзләре төшергән документаль фильмнар күрсәттеләр. Фильмнарны караганнан соң, документаль кино һәм аның бүгенге тормышта тоткан роле хакында җентекле сөйләшү булды. Республикабыз кинематографистлары ярдәме белән оештырылган бу очрашу Татарстан документаль кино сәнгать әһелләренә иҗади импульс бирер дигән өметтә калабыз.